Эфирде Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы, студияда Фәнис Камал, хайырлы кеш. Хәзер болашақ темалар турында. Яңғыр сулары, фатирлар һәм подъездлар була бақты. Яңғырлап яңғырлаштыға түгелін ясы башладылар. Әлі құмын күрінмей, башан біткенне. Не ішін подрядшы ұйышмалар құр жетуге де қорамастан, өз сөзлерінде тұрмай, Чулпан қасының мұбашықларға тұрышты. Текшіру комитетінен сейф ұрлап шығушылар әрешет қартында қола. Все четверо обвиняемых по совершению вины свое признали. Мәхкеме отырыштырында Илдар Сафиолин. Татар тілі оқытушылары үшін семинарлар, метрода туған тілдер, һәм туған тілге қызықсыну оята тұрған дистелеген проект. Келдім де көрдім, жеңдім деп айта тұрған нашара түгіл. Бұл өлшеуге салып қойылып тұрған сондай рухи қиметтер. Қазанда туған тілдер һәм халықлар бірдемлігі жылына нәтиже жасадылар. Бұл хақта толырақ Рания Абдрахманова. Мындай хава торышы Татарстанда 69 жыл болмаған. Енді екінші тәулік дауамында республика Европадан келген Бенедикт есімлі күшті циклон жоғынтысында тұра, шәһәр һәм районнарда күні бойы яңғыр құйды. Бүгін Қазанда айлық яуым-төшімнің 40% яуған. Нәтижеде башқала орамларында күлләуіклер хасыл болды. Транспорт бүкіләрі, электр шыбықларына су өту себепті светофорларда сафтан шыға. Бүгін синоптиклар республикада температура рекорды тіркелуін күткен еді, ләкин ол болмады. Алға таба хава торышы неше өзгерешегін Рания Абдрахманова білдіре тырысты. Башқаланың Даури урамында күшлі жил тінлі ағашларына аудара. Академик Сахаров урамында мәғлүмет тақтасын әйлендіріп түшіре. Социаль шілтерде бүгін мұндай фотоларыны күнде амында көзетірге мүмкін еді. Юлларда транспорт бүкіләрі. Юлларда енді пробкаларына қайды. Машиналар сулардан өтелмей, батылып қалалар. Машиналар қабынмай судан өткеш. Мұның бірінші себебі яңғыр суы ағырға тиешілі қиыларының қуаты жетмеу. Міне Әмірхан ұрамындағы 35-ші айыртыяны. Береде балалар бақшасы территориясына қатлі су кіре. Оны суырту үшін коммуналь қызметлерге мұражағат етірге тұр келген. Бүкілер яңғыр қиылары ішлемеуден ғына түгіл, су өткенліктен Қазан ұрамларында светофорлар ішлемей башлаған. Транспорт қаракеті қотлаулана, юлларға инспекторлар шыға. Шәһәрнің башқарма комитеті хабар етуінше светофорларны күні бойы ремонтлайлар. Бүгін түнде һәм күндіз кейсіз хава тұрышы шартларында 22 светофорның қайсы сөне, қайсы сары түс белән ғана янып тұра башлаған. Күшлі жел һәм яңғыр арқасында светофорның өзінде яки тортмаларында бағаналарда өткергішлер үзілген. Юл хәрәкәте белән идарә итү автоматлашқан системасы қызметләре тиз арада шул орынға шықты. Хәзерге 16 светофор тәртипкә китерелде. Қазан халқы хава тұрышының мұндай өзгерішлеріне аптырамы енді. Миңа барыбір жылыда, салқында, табиғатның хәр күні біздің үшін қадірлі. Ел сайын экологик яқтан біздің өзгерішлер. Скорее всего, бұл глобальный потепление. Қыш күні яңғыр яу көңілі түрінді ол әлбәтті. Саф хава сулар, тұшта юрисілер келі. Бұл бетінде табиғат шулай ясалған. Бірінсе де аңа сүгіп тә болмай, неше бала ешесінде тә болмай ала ярамейінді табиғат. Не язған? Синоптиклар бұл хәлләріні Европа үстінде ешқан Бенедикт циклонына бейлеп аңлата. Ол Түркияге де дауыл алып келді. Шулай ұқ Қырымда, Мәскеу білен Санкт-Петербургта өзін сездірді. Смещается на европейскую территорию России. Россияның Европа территориясы бойлап бұл циклон бик тез хәрәкәт итә. Біз оның алғы сафында атмосфера градиенті деген үлішінде едік. Шуңа бәйлі рәуіште хауа өзгерді. Бұл атна дәуамында табиғатта өзгерішлер дәуам етешек. Температура әлі минус, әлі плюс болыр деп күтіле. Ертегі де күн-яқын батыш циклон тәсірінде республикада бұлытлы хауа тұрышы сақланашақ. Күн дәуамында яңғыр һәм юыш қар яуыр деп күтіле. Ә температура 3 градусқа қадар көтерілер деп фаразды синоптиклар. Рания Абдрахманова, Олег Мыльников, Даниил Филатов, Ильшат Мұхаметов. Яңа ғасыр каналы. Екі күн бойы яуған яңғыр көпфатирлы йортларда башқарылған капиталь ремонтның сыйфатын һәм нықлығында тикшерді. Сынауны қайбір подрядшы ұйышмалар өте алмай. Бүгін Қазанның Киров, Идел бойы һәм Совет районнарында фатир һәм подъездларына су басты. Қолшатыр урамдағына түгіл үйде де керек. Яршалы һәм Түбән Камада да зорланушылар шақты. Үй үшін проблемалар ел ұзағына да шешілмей. Келген зиянына кім төлер? Шолпан Қасымова дауам етеді. Туалет затопило. Балкон, конечно, уже все там кошмар. Дилара Фазирахманова жай күні циклендіру үшілері башланғаннан берлі түннәрі біз яқысыз өтеді. Түбәні әлі октябр айындағына ясарға тұтынғанлар. Яңғыр яуған сайын фатырларға су өте. Кеше башланған яуым тішім сабыр қонатын сындырған. Аға башлады, прям по стене сырты балам, ярымей там хоть не впитывает, потому что такой материал, блин, ясадылар. Не впитывает, но потолок проливает.
Суды 6 ведер воды вылили вот через эту трубку. Людмила Лопатина су осылмалы түшемлерді жилады. Абойлар да юшленіп купкан. Пришли, слили один раз воду. Бошта түшемнен суны ішчілерінің бірсі келіп оғызды. Хазір оларыны шақырып тұрған юғынды. Өзіміз оғызабыз. Икой су өте, ұшықры йоқ. Әлігі ерті ұрамдағы кібік, 9-ші қаттан 1-ші қатқа түшіп жеткенше, бұл шатырсыз болмай. Подрядчик, который изначально брался за эту работу. Әлігі ерті 2 тапқыр подрядчик ұйышма алышынды, 1-шісі өз ішін башқара алмады, 2-шісі план бойынша түсіклендіруіні 3-ші декабрға тәмамларға тиешіді, ләкен яңғыр яуды. Әмінсі башқаланың Киров районы Светлый ұрама 24-ші ерт, мұнда да капитал түсіклендіру бара. Түбәні 9-шы ашқанлар, әлігі ол пленка бләңіне қапланған. Бүкінлерді яуған яңғырда тишіліп, фатырларға суаға башлай. Түбе ашық болғаш салқын, бүтін жылылық үске кете. Бұ айда коммунал қызмет Әлмәтлер үшін түлеулер көп мүкелер білмейм. Түбәдән енді ешілер башқарылғанын қорар үшін біз түбәге мінмәк шейдік. Ләкен оның ешігін бекілі қойғанлар, берді ешәушілер, біз кіріп қорамасын үшін шылай ешілер деп жауап берді. Бригадирларына қадар шықтам, звонит етіп, нетіп. Біздің материал йоқ, ақша йоқ, бізге ақша бермәділер, материал етмәділер. Соңғы тақыр мен ішілеріні көрдім, 16-ші Ноябрьден алып 20-ші ноябрьге қадар. Халық қояғына мұражағат етмей пайдасыз дейлер. Барлық ішілер де 20-ші ноябрьге тамамланырға тиеш болған. Подрядчы ұйышма барлық ішілеріні де ел ұзағына тамамларға ұшандырды. Камаров ұрамы 10-ші ертті да шылу қал. Бір елі іш қатыны су басқан. Идереші ұйышмада бізге хабар етуші болмады дейлер. Именно по этому дому пока заявок не было. Происходят протечки последних этажей. Ғадетте көп қатлы йұртларда өске қатты яшаушылар зиян көре. Ремонттан соң шундай хәл күзетілә екен, демек подрядчы ұйышма ішіне сифатлы башқармаған. Олар 5 жыл дәвамында йұрт үшін жауаплы. Әкамаров ұрамындағы йұртта капитал цикләндіру 2015 жылына бола. Демек фатырларға келген зиянны қаплау идереші ұйышма үстінде түгел. Біз бірінші ширатта түбәні ябарға тиеш, техник заказшы болырақ үстеме кішілеріні жәліп етебіз, идереші ұйышмалардан да ердем сұрайбыз. Хәзір башқалада проблемалы 7 йұрт бар. Подрядшы ұйышмалар мұның үшін жауап тұташақ. Яңғырдан Яршалы халқы да зиян көрді. 26-шы комплекста орнашқан 18-шы йұртта яшаушылар бүгін подъезға шыға алмаған. 4-ші қаттан су шарлауы кебек ақты. 1-ші, 2-ші қат су білен толған еді. Бұлар барысы да подвалға түшті енді. Әлігі ерті яшаушылар енді бірнеше айыл капитал цикләндіруіні сұры. Тек бұйылда программаға кірә олмағанлар. Шылпан Қасымова, Вадим Иларионов, Олег Мольников, Яңағы Сыр каналы. Әгер сіздің бізге жеткересе яңалықтарыңыз болса, WhatsApp-қа яғызығыз, номері 898-74-20-01-01. Хабардарына фото хам видео язмары үшінде де жіберге мүмкін. Тикшеру комитетінің 15 миллион сум ақша білен сейф ұрлаушылар решетка артында қалашақ. Бүгін Қазанның Вахитов районы суды бұға мәліні қылуда шықләнушілеріне тикшеру изоляторында қалдырға деген қорар да шығарды. Олар 4 кіші құқық сақшылары білдірген ше сейф ұрлауына әлік өзі де тикшеруші криминалист болып үшіліген Марат Шакиров ұйыштырған. Бұл жинайет ішінде қатнашқан тағын бір кішіні іздейлер. Марат Шакиров камераларға езін көрсетмәске тұршы ғам ғымымен бір кім білен дәдерлік оралашмай ол үлікігі текшіруші криминалист. Тәртіп сақшылары білдірген ше қыңғыр ішіне ол ұйыштырған. Жинайет ішінде тұпланған материаллар бойынша 2021 елінің 4-ші октябріне қоршы түнінде Марат Шакиров әм тағын 4 ирод Қозанның Карл Марк сұрамындағы текшіру комитеті бинасынан 15 миллион сум ақша сақланған сейфіні алып шыққанна. Шакиров, будучи действующим сотрудником Следственного комитета. Ол шақта текшіру комитеті қызметкері болған Шакиров, Махитарян һәм әлігі жинайет етіні қылушы башқа кішілер білен бірге шәқси машинада тикшіру комитеті яңына келгенлер. Бинадағы сигнализацияны сүндіріп, терезедегі решеткелеріні кесіп, шыннан өтіп кіргенлер. Хәм бинадан сейфіні алып шығып кеткенлер. Ескерті бұзабыз, ұрлауда қатнашқан 4 кішіні октябрь башында қойнар із бойынша тұтқырлағанлар еді. Ол шақта сот оларына тикшіру барышына деп СИЗОға жіберді. Бүгін сот отырышында адвокатлар ғайыпленушілерге үй арестін беруіні сұрады. Тикшіруші келесі елдің 4-ші февраліне қадар соқ астында қалдыруға керек дейді. Шынки ұрлауда қатнашқан 5-ші кіші Дживан Мхитарьянның қазір қойда болуы белгілі түгіл, демек қазіргі шектенушілер оның білен үлімтеге шығырға мүмкін. Мұннан тұш ұрланған оқшаның зұр үлші де табылмаған. Шакиров насау астыннан үй арестына көшірген үшірақта ол тикшіру органларынан қашырға мүмкін. Судья бұл үшірақта адвокатының түгіл ә тикшірушінің дәлелдері білен келішті. Ғайыпленушілер 2022 елінің 4-ші февраліне қадар СИЗОда қалашақ. Сақ астында қалу срогы ұзайтыла, яғни олар 2022 елінің 4-ші февраліне қадар СИЗОда қалашақ. Жинаят ішінің барлық нішкеліклерін ошықлау дәвам етеді. Илдар Сафиуллин, Ишат Мухаммедов, Яңағы Сыр каналы.
Татарстанда соңғы тәулікте 242 кішіге ковид диагнозы қойылған, 82-сін хостаханаға салалар, бұл хақта оператив штаб хабар етті. Аурушылардың көбісі Хаманда, зор шәһәрлерде, Қазан белән Шаллыда, бүгін Чистайда 11, Спас районында 10 очрақ тіркеле. Ел бойынша коронавирус белән ауырый башлаушылар 32600-дан артық, өлушілер 1229 кіші. Республикада соңғы тәулікте 10530 татарстанлы ковидтан вакцина жасатқан. Иртәгә мерге өчен салым түләүнең соңгы көне физик затлар моны вакытында башкармаса 2 декабрьдән пенсия өстәре башлаячак. Шуңа федераль салым хезмәте акчаны шушы көннәрдә түләргә киңәш итә. Югыйсә һәр тәүлек саен бурыч суммасы артып барачак. Татарстанда бүген 2 миллионнан артык салым түләүче бар. 1 декабрьгә кадәр акчасын түләргә өлгермәүчеләрне судка бирәчәкләр, аларга илдән читкә чыгарга ярамаячак, дәүләт хезмәтләреннән дә файдалана алмаячаклар. Законсыз тәмәке җитештерү күләме арту акцизларының бер өлешен төбәкләрдә калдырырга ярдәм итәрме? Монда нинди акчалар турында сүз бара? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстан халкының якынча 17%-ына җан исәптә дәүләт хезмәтләре порталы аша катнашкана күбрәк көткән идек дип белдерде бүген Татарстан стат җитәкчесе Наталья Гатаулина, чөнки хәзер җыелган мәгълүматны тикшерәләр, җан исәпнең нәтиҗәсе 2022 елның декабрендә игълан ителәчәк. Ил күләм халык санын алуда эшләүчеләрнең күбесенә хезмәт хакы түләнгән инде, аның күләме килешү турындагы документта күрсәтелгән иде ди Татарстан стат җитәкчесе. Авырып китү сәбәпле эшен тулысынча башкарып чыга алмаган җан исәп хезмәткәрләренә, больничныйлар һәм эшләгән көннәр исәбенә акча күчереләчәк. Кызганычка каршы бөтен кеше дә халык санын алуда катнашмады. Алар турында моңарчы билгеле булган административ мәгълүматка гына таянырга мәҗбүрбез. Ләкин ул тулы түгел. Мәсәлән, 23 сорауның 10-сы торак шартларына бәйле иде. Җан исәп үтмәгән кешеләргә кагылышлы бу мәгълүмат безгә билгесез булып кала. Казан татарча сөйләшәме, монда татар мөхите бармы? Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында бу эшкә нинди өлеш кертелде? Бүген Татарстан президентының татар телен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов башкалада туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы нәтиҗәләренә багышланган зур киңәшмә уздырды. Ул 12-нче татар кызлар гимназиясендә үтте. Чарада бу уку йортында татар телен ничек өйрәтүләре белән таныштырдылар. Башкалада бу тармактагы еллык эшчәнлеккә нәтиҗә дә ясалды. Қазанның 12-нче гимназиясендә 1-нче театрны уйныйлар. Биредә татар спектакльләре туган телгә кызыксыну уятуның бер алымы. Моннан тыш уку йортында төрле милли түгәрәкләр Туфан Миңнуллин музее эшли. Ул иң көчле татар мәктәпләренең берсе санала. Шуңа туган телләр елына нәтиҗә ясарга бирегә җыелдылар да. Чөнки шартлар бар, әмма матди яктан әзерлек кенә җитми ди белгечләр. 18-нче елдан безнең туган телне сайлау мәсьәләсе чыкты. Һәм инде шуңа күрә балаларны ничек итеп кызыксындыру мәсьәләсе, һәм инде балаларны укытуда да тагын да укытучыларның күбрәк кешеләре китә, күбрәк вакытлары китә дәресләргә әзерләнү өчен дә шуңа күрә инде мотивация мәсьәләсе монда төп мәсьәләләрдән берсе. Казанда татар теле дәүләт статусында булган 169 мәктәптә дә өйрәтелә. 148 мең баланың 55% туган теле итеп татар телен сайлаган, 44-е рус телен. Татарчаны хәзер мәктәптә генә түгел, башка урыннарда да өйрәнеп була. Туган телләргә багышланган проектлар турындагы утырышта шул хакта да сөйләштеләр. Әйтик, Казан метросында туган телләр поезды йөри. Төп идеясе нәрсәсе? Нәрсәдә кешеләр менә эшкә барганда, эштән кайтканда, алар барыбер күпмедер вакытны, мәсәлән, метро вагоннарында үткәрәләр. Шулай бит. Һәм инде шунда алар диварларга карап, матур гына сүзләрне күреп, кара әле татарча менә бу шулай була икән. Кара әле урыс телендә менә басымны шулай кую дөресрәк икән. Әле чуваш телендә дә, мари телендә дә шундый кызыклы гыйбарәләр, нидер кызыклы фактлар бар дигән фикергә килә. Казан урамнарында татар телендәге сүзләрне өйрәтә торган роликлар күрсәтелә. Шулай итеп, бу менә татарча кимендә иң якын туганнарның исемен өйрәнә. Хәрәкәттә бәрәкәт, сөйли торган материя, Казан тавышлары, дистәләгән спорт һәм әдәби музыкаль чаралар уздырыла. Шигырьне укып була, менә кәгазьдән тотып, монотонны гына бер кая берәр трибуна артында да. Ә без монда җәмәгатьчелеккә чыгарырга теләдек, үзе безнең татар авторлар. 21-нче ел узды дип кенә, туган телләр елы узды дип кенә тукталырга исәп юк. Шулай ук активистлар белән, татар җәмәгатьчелеге белән бергә кулга кул тотып эшләргә ниятебез барсы да барып чыксын иде. Ул яңа гасыр телерадио компаниясе белән дә безнең дәүләт радио телекомпаниясе белән дә, ВГТРК белән дә,
біздің тат медиа білен де бік зор проектларымыз бар. Марат Ахметов сөзлеріне қорағанда туған тілеріні қолықлар дұслығын сақлау үшін әр тармақ өз үлішін кірткен. Ең мүхімі түрлі юнәлішлеріні рухи іштәлік білен байыту үйді де ол. Ол келдім де көрдім жеңдім деп айта тұрғанына шарат өгіл. Бұл үлшеуге салып болмай тұрған сондай рухи қиметлер. Шоңға көре ол бік зор сабырлық һәм ізліклер әуіште йыллар дауамында дайым ішіліп тұруыны тәләп етті. Қазан шәһәрендә бу очракта менә матур үзгәрешләр бар. Елны алар эштәлекле итәргә тырыштылар. Чөнки безнең ел барышында ул инде Казан мэры Илсур Раис Метшин белән бер очрашу сөйләшүдә булган иде. 600 меңнән артык татар яши торган башкала бөтен дөньядагы милләттәшләргә үрнәк булырга тиеш диде ул. Казандагы социаль объектлардагы элмә тактаклары нигездә 2 татар һәм рус телләрендә, ә менә шәһәр үзәге алай мактана алмый. Баумун урамындагы 200 объектның 8-ендә генә элмә тактаклары ике телдә язылган. Шуңа бәйле рәвештә Казан шәһәре думасы депутатлары телләр турындагы законга үзгәрешләр кертү тәкъдиме белән чыгырга җыена. Рәни Абдрахманов, Алмаз Зыятдинов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда мөмкинлеге чикле балалар саны артканы бу турда бүген социаль яклау министр белдерде. Хәзер республикадагы 257 мең кеше физик мөмкинлеге чикле статусына ие. Шуның 16 меңе балалар, аларга уңайлы шартлар булдыру өчен Татарстанда махсус программалар һәм әлбәттә грантлар каралган. Бушлы белем бирү, эшкә урнаштыру мәсьәләләре көн кадагында тора. Иртәгәдән республикада инвалидлар 10 көнлеге дә башланачак. Бу уңайдан нинди чаралар көтелгәнен Дина Хисаметдинова белде. Я столкнулась с проблемой, что у меня у сына тяжелая форма, да, заболевание у него. Долия Гайнанованың 12 яшлік улына ДЦП диагнозы қойғаннар. Мындай баланы урамға алып шығу, киіндіру, шешіндіру үшін көпме тырышлық керек. Әнесі өзігіне біле. Шуңа ол мүмкінлігі шекілі кішілер үшін киімнер тіге башлай. Хазір ойына мүңілеген заказ қабыл етед. Татарстаннан ғына түгіл Польша, Германия, Израильден де. Проектны тұрмышқа шырға республика грантлары ярдәм ете. Вот в этот раз мы выиграли грант. Бұл жолы тағын бір грант алдық. Анжела Вавилова есіміндегі хоспис һәм Дәрвишләр бистәсендәге ятимнәр йорты өчен киемнәр һәм урын җир кирәк яраклары тегәбез. Мөмкинлекләре чикле кешеләр һәм аларның гаиләләре өчен Татарстанда башка программалар да эшли. Максат уңайлы шартлар булдыру. Республиканың 921 объекты инвалидлар өчен яраклаштырылган. 115 тернәкләнү үзәге эшли. Инклюзив хезмәт күрсәтү оешмалары булдырыла. Моннан тыш инвалидлар өчен белем бирү һәм аларны эш белән тәэмин итү программасы бар. Айрым программа эшли ул эш белән тәэмин итү генә түгел, эшенне ашу дигән программа айрым субсидия 145 мең субсидия каралган һәм ул инвалидлар үз эшен генә ачмыйлар, алар әле бүтән кешеләр өчен эш урынын ясыйлар. Безнең менә быел гына 10 инвалид үз эшен ачып, тагын да яңа эш урыннарын арттырдылар. Татарстанда физик мөмкинлеге чикле балалар саны арта, чөнки хәзер вакытыннан иртә туган сабыйларның гомерләре саклап калына. Статистика буенча республикада психик һәм акыл ягынан инвалидлык алган балалар саны күбрәк, ә өлкәннәр арасында аны күбрәк яман шиш белән авыручыларга бирәләр. Быел барлыгы 11 меңнән артык кеше инвалид буларак теркәлә. Аннары бу статус автомат рәвештә 6 айга озынайтыла. 2022 елның 1 мартына кадәр шулай булачак. Исәпне безгә Татарстан пенсионный фонды бирә, без аларны карап, һәр кешене айрым төркәләп, бер кешене калдырмыйча 3 көн кала 6 айга инвалид строгын озынайтабыз. Ол һәр кеше бер аларга нидер льготлар бар, алардан калмасын дип һәр берсен карыйбыз. Аларга безнең чыккан карарны шалтыратып телефонга әйтәбез, ә справкаларны почта аркылы, заказны почта аркылы җибәрәбез. Быел Татарстанда мөмкинлекләре чикле кешеләрне көндәлек кирәк яраклар белән тәэмин итү өчен федераль бюджеттан 1 миллиард 400 миллион сум акча бүленеп бирелгән. Шифаханәләргә бару өчен 9 мең бушлай юллама тапшыралар. 1 декабрьдән инвалидлар 10 көнлеге башлана, пандемия сәбәпле кайбер мәдәни чаралар онлайн узачак. Шулай да бу көннәрдә бушлай юридик һәм социаль ярдәм күрсәтеләчәк, ярминкәләр оештырыла. Дөнья Исламдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда физик мөмкинлеге чикле кешеләрне тормышка яраклаштыру буенча махсус программаның эшли башлауына 1 ел булды. Аның нигезендә инвалидларны мөстәкыйллеккә ашарга пешерергә, өй җыештырырга өйрәтәләр. Бу проектның инде нәтиҗәсе дә бар. Яшел Үзәндәге социаль тернәкләндерү үзәгендә моны Чулпан Касымова үзе күреп кайтты. Егетләр һәм кызлар тормышта кирәк булган барлык эшләрне үзләре башкарырга өйрәнә. Иң мөһиме ашарга пешерү. Башта кабымлыклар, йомырка тәбәсе кебек гади ризыклар әзерләсәләр, хәзер катлауларына күчкәннәр, тәрбиячеләр ярдәме белән коймак куярга өйрәнәләр, хәтта кайнатма һәм тортлар пешерәләр. Көн саен пешерәбез завтрака, ужинга тоже. Вот. Подделкалар ясыйлар.
үзләре сырайлар, үйрәдегіз бізіне. Біз нәрсе біләбіз, енді аларға передаемізе. Мұнда келгеш бик көп сәләтләре ашылады тәрбиешілер. Егетләр һәм кызлар әлеге стаханада бик күп кәйрәнә. Мәсәлән, Светлана хәзер менә шундый кәр җиңүрә. Аны ясау өчен иске гәҗитләрдән менә шушындый төргәкләр ясаган, аны буи һәм ручка һәм карандашлар өчен менә дигән савыт булачак. Ә Николай менә шушындый кагазлардан чәчәкләр композициясе ясый, икене эшләгән. Николай, скажи, пожалуйста, вот третьим каким представляешь? А я думаю, будет белый цвет и синий, может быть. А здесь два гнездышка будут из болотной травы, ну, из камышовой травы. Линар Закиров, Яшил Узеннен, балалар йортында тәрбиәләнгән, береге август айында килә. Чистоту жертат мында. Вам чистота была мында. И самому приятно мында. Корабль Алпруса на выставку. Данил Зубринский күргәзмәгә менә шундый корабль әзерли. Аны иҗатка яраткан кызы канатландыра. Олар биредә танышкан Оксана тегәргә ярата. Здесь я научился шить, он куклу сделала уже. Первое место заняла. Узган ел социаль тернекләндерү үзәгендә танышып, тагын бер парга илакырган. Хәзер алар ипотекага фатир алып шунда яшиләр. Ә бергә волонтер булып урнашканнар. Без туйны бу үзәктә үткәрдек. Бирдә яшәүче дусларыбызны да чакырдык. Социаль тернекләндерү үзәге хезмәт халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгы ярдәме белән 2020 елның сентябрь аенда ачыла. Бирдә 18-дән алып 40 яшкә кадәрле кешеләрне кабул итәләр. Берем мы различные диагнозы, но не сложные. Без окул ягыннан тойпылышы булган кешеләрне, аутистларны, ДЦП диагнозлы кешеләрне кабул итәбез. Иң мөһиме ул катлаулы дәрәҗәдә булмаска тиеш. Алар бездә 3 ай яши. Әгәр дә аларның алга китешен күрәбез икән, монда яшәү вакытын озынайтуны сорыйбыз. Аларны шәһәргә дә алып чыгалар, кибеттә кирәк ризыкларны алырга, яраклылык вакытын карарга өйрәтәләр, фатир өчен түләргә, кирәк булган оешмаларга мөрәҗәгать итәргә. Сегодня это вот, так скажем, учебное у нас проживание. Мы без мандаиша ушлярым мүмкүнлүгүнө карап аларга фатир алуу, ишке урнаштыруу маселесинде карыйбыз. Мунун үчүн аларны мустакыл турмуш алып барууга үйрөтүргө керек. Будем думать уже о приобретении, да, квартир. Узган жылы бу үзәктә 26, ә быел 66 кеше тирнекленген. Тәрбиячеләр мөмкинлеге шикле бала тәрбияләүче ата-аналарга мөрәҗәгать итә. Балаларын курыкмыйча җибәрсеннәр иде диләр. Чөнки монда курс узгач, алар караучысыз калган очракта да үз-үзләрен тәэмин итә алачак. Шилпан Касымова, Ишат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Җөмһүриятебездә циклон хөкем сөрә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта бүгелмә бавлы азнакай әлмәттә алмашынышан болытлы көн, яңгыр явачак, 2 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама яршалы Алабугада сүрән көн явым төшемнәр көтелә, 3 градус җылы. Төньяктан Актаныш агрыжы Менделеевскида урыны белән яңгыр явачак, температура 2 градус җылы. Төньяк көнбатыштан Арша Кукмара Болташта алмашынышан болытлы, жыпшык кар, температура 1 градус жылы. Көньяк көнбатышта Болгар бай Шүпрәлдә юш кар, температура 0 градус тирәсе, чиста нурлатмама дешермешәндә сүрән көн явым төшемнәр температура 0 градус. Жил төньяктан урташа тизлектә вакыты белән көчәйе, юлларда бозлау зинһар өчен сак булыгыз. Мәркәзе без Казанда болытлы көн явым төшемнәр көтелә, температура көндез 1-3 градус җылы. Жил төньяктан уртача тизлектә вакыты белән көчәйә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 737 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 88%. Җирнең магнит кырытыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде. Исән имин булыгыз.